Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Нурбек Хатович, менә киләсе елда безнең Алтынурдан 700 еллыгы көтелә һәм Казанда конференция булачак дип билгеләп үтелде. Сез бу датаны ни дәрәҗәдә әһәмиятле дип саныйсыз? Алтынурда дәүләте әлбәттә бу дата белән генә билгеләнелми. Бу дата нәрсә белән аерылып тора? Менә 1269 елда Шыңгызый дәүләтләренең башындагы ханнар, аларның кешеләре Корылтайга җыелалар, Талас буенда. Һәм алар менә килешәләр инде. Моннан соң без дәүләтләребез бәйсез, бер-беребезне таныйбыз. Һәм иң мөһиме шикләребезне таныйбыз. Бер-берне таныганнан соң шикләр дә таныла. Чөнки аннан алда менә бу улуслар бердәм Монгол империясы һәм Шыңгыз хан империясында эчендә турып, соңыннан бәйсезлек һәм үзара сугышлар булган була. Менә бу зур гына бер вакыт эчендә шундый сугышлар, бер-берсен танымау дәвам иткән була. Менә бу Корылтайдан соң инде бу дәүләтләр бер-берсен таныйлар һәм менә теге ниндидер бер датадан китәр өчен әгәр карасак, тулы бәйсез, танылган бәйсезлек турында сөйләнелсә, нәкъ менә киләсе ел инде 750 ел була бу Алтынурданың танылуына дип әйтик. Анда кайсы дәүләтләр аерыла Алтынурда? Менә Монгол империясы төзелгәндә үк Шыңгыз хан үз дәүләтен улларына бүлә. Улларына гына түгел, мәсәлән, бер туган әнисенә, әнисенә шулай бүлә. Һәм ул улуслар бер каганны таныйлар инде. Әмма шул вакытта үз эшләрендә дә әйтик конфедерация шикеллендә дип әйтергә мөмкин. Үз эшләрендә дәвам итәләр. Менә бер каганны тану, ул каганны кем булуы, менә әйтик Шыңгыз хан үзеннән соң үгедәйне калдыра. Менә ул өченче улы булган була инде. Үгедәй нәселе бераз дәвам итә, соңыннан аның урынына төпчек улы Тулиныкылар киләләр. Ягъни монда династиялар арасында проблемалар китә дип әйтик. Һәм менә моның нигезендә инде каршылыклар. Династия бит ул урта гасырлар өчен дә бик мөһим әйбер. Менә турыдан туры кем булырга тиеш, танырга тиеш бер-берсен булар. Җитмәсә әле бу Шыңгызның уллары, алар бит гаскәрдә булган, ягъни дәүләт эчендә дәүләт булганнар инде. Бер каган булган, әмма булары монда хан булганнар. Менә шуңа күрә бу дәүләтләр бүленә. Алтынурда менә Чагатай улусы дибез Урта Азиядагы һәм Кытай территориясын контролировать иткән Юань империясы дип тарихка кереп калган. Өлеше һәм Хулагулар, Ирандагы Хулагулар дәүләте менә 4-не күрсәтә алабыз шулай. Һәм менә бу дәүләттә төркиләр бүгенге гомумән хәзерге татарларның бабалары нинди роль уйнаган? Менә урта гасырлар дигәч бер нәрсәне күз алдында тотарга кирәк. Ул урта гасырларда милләт төшенчәсе, кабилә төшенчәсе, үзаң төрле булырга мөмкин, дингә караш, дин якларыннан. Менә бу Алтынурда һәм менә бу калган Монгол Шыңгызый дәүләтләре нәрсә белән аерылып торалар ул тарихта. Аны феномен дип әйтүчеләр дә бар. Ул әлбәттә тарихи бер процесс, зур бер вакытны алмаган, әмма бик мөһим вакытны алган. Нәрсә белән? Нәкъ менә бу дәүләтләр шигендә милләтләр барлыкка киләләр. Әйтик, Шыңгызыйларның бер өлеше Китайны контрольгә алалар. Һәм әлбәттә Китай бурынгы цивилизация, үзенең әйтик культурный код дип әйтәләр инде, үзенең ни белән бар. Һәм андагы Юань империясы 70 ел тирәсе яшәп бетә һәм ул тарала, Китай культурасын җиңәлми. Әйтик, Ирандагылар шулай ук бурынгы Иран культурасы шулай ук Иранда дәүләтләре таркалгач, ул соңыннан Иран дәүләтенә фарси теллегә әйләнә инде ул. Урта Азиядагы әйтик Чагатай улусы, анда да төрле каршылыклы кабиләләр һәм янында Урта Азиядагы шәһәр шикендәге дәүләт Самарканд, әйтик Бухара, менә бу анда әмирлекләр, дәүләтләр менә милләт оешу формасы ничек анда булганнан күрәбез. Иң мөһиме Алтынурда нәрсә белән аерыла? Менә Алтынурда беренчедән зур җирник биләп торган һәм аның Алтынурда корылганчы бу җирләрдә әйтик Кыпчаклар, уртада менә далада йөргән көнбатыш һәм көнчыгыш Кыпчаклар, аларда әлбәттә дәүләт булмаган.
аларны полития деп әйтергә була, менә төрле дәүләтләшә башлаган форма дип. Ә шын дәүләтләр әйтик, Идел Булгары зур булмаган бер дәүләт әйтик, мәсәлән, мондай зур территорияны контрольдә тота алмый. Һәм иң әлбәттә зур дәүләт Харизм шаһлардан булган Урта Азиядагы Төньяк Харизм Алтын Урда дәүләтенә керә. Калган җир менә шундый ниндидер бай дәүләтчелек тарихына дип, мин моны аз сызыклап әйтәсем килә, дәүләтчелек тарихына корылмаган. Ягъни бер Китай белән, нәләр белән чагыштырып булмый. Дала, төрки кабиләләр бер-берсен алыштыра, менә шундый формада. Алтын Урда нәкъ менә монда нокта куя, монда бер дәүләтчелекне куя. Әйтергә кирәк, безнең форумда монсы дәүләтчелеккә корылачак. Дәүләт дигән төшенчәне куя, хан төшенчәсен куя. Ул хан Евразия территориясында тулысынча таныла. Һәм шәһәрләр, башка институтлар корыларак, аның фискаль институтлары, башкалары корыларак, менә шын безнең бүгенге көндә ачыклама биргән дәүләт төшенчәсе ул вакытта утыра. Ә дәүләт нәрсә ул? Дәүләт конструкт кора, нәрсәдер менә үзенә берләштерә, милләт кора әйтик, әйме? Аның государство образующий милләт дигән төшенчә булаймы? Менә аның уртасында да нәкъ менә төрки кабиләләре берләшеп, бердәмләшеп, Урта Азиядан килгән төрки, монгол, татар исем астында булган төркиләр, монгол өлеше һәм кыпчаклар, болгарлар, менә башка ваграк булган төрки кабиләләр, алар бөтенесе берләшеп, татар үзаңы астында берләшеп, әйтик, урта гасыр татар милләте барлыкка килә. Урта гасырда шушы дәүләтнең халкын кем дип атаган бөтен халыклар үзләре? Монда мәсәлән, проблема нәрсәдә чыга? Әйтик, менә бер милләтне атаганда экзоним диләр. Читтәге милләтләр ничек атый? Әйме, безне мәсәлән, этноним үз-үзен бу милләт ничек атый? Менә бу формада әгәр карасак, әлбәттә беренче урында бөтен җирдә татар исеме чыга. Менә кайчан әйтергә телиләр инде бу үз атама булмаган дип, юк, булган. Әйтик, мәсәлән, безнең әз чыганаклар килгән, ярлыкларда, мәсәлән, соңгы Алтын Урда ханлыклары, әйтик, Кырым ханнары. Алар, мәсәлән, язганда әйтә, җитез кебек татар гаскәремне бер җибәрермен ди, ягъни үзенең татар икәнен күрсәтәйме? Татар ханы икәнен әйтә, Дәшти Кыпчак һәм татар. Габдулгафар Кәрими, мәсәлән, Алтын Урданы бөтенләй Татарстан дип әйтә. Бөек Татарстан дәүләте дип әйтә. Әйтик, латин чыганаклары, ягъни бөтен Европада язылган латин чыганакларында татар яда тартар дип үзләренең нидән, әмма шул мәгънәгә килә. Урыс чыганакларында татар, арда сүзе дәүләткә кулланыла. Кавказ, Анатолия, Иран, бөтен җирдә гарәп, барсында да татар кулланыла. Урта Азия территориясында һәм менә бу төрле сәяси ниләр белән үзбәк хан заманына кайтарабыз булганчылыктан соң. Менә дәүләтне кире ул вакытка кайтарабыз дигәч, үзбәк исеме, үзбәк ханнан, без үзбәк хан кешеләре дигән мәгънәдә үзбәк экзонимы керә башлый. Әлбәттә, ул көнчыгыш өлешенә Алтын Урданың. Әмма аны әйтик, мәсәлән, шул ук Абдулгафар Кәрими, Үтәмеш Хаҗи, менә бу соңгы чыганакларда да күрәбез. Үзбәк ул бүгенге көндәге Урта Азияда үзбәк милләте мәгънәсендә аңлатмаган. Ул Алтын Урда татарларының бер исеме буларак аңлатылган. Әлбәттә, соңыннан китеп Урта Азияда яңа милләт формалашканда ул исем кала. Менә әмма төп бөтен яктан караганда әлбәттә татар исеме. Алтын Урданың төп халкы татарлар булган. Әлбәттә татарлар, аны тулысынча әйтеп була. Әлбәттә Алтын Урда менә бүгенге критерийлар белән карасак, ул империя кебек әйтеп була инде аны. Ни өчен? Чөнки турыдан-туры итара ителгән җирләр бар. Бар вассал рәвештә. Һәм әлбәттә теге менә зона влияния диләр инде, сателлит формасында үзен тоткан. Әйтик, бүгенге Белоруссия территориялары, Көнбатыш Украина, Балкан җирләре, алар Алтын Урданың вассалы шикелендә торганнар. Әйтик, рус дәүләте ярлык алып үз кенәзләре белән идара ителгән, әмма тулысынча Алтын Урда эченә кергән. Хәтта Мәскәү улуслары, Сарев улус, ягъни турыдан-туры ханга буйсынган улус, область, инде улустан соңыннан урыс сүзенә кереп китеп, областька әйләнә. Әйтик, безнең Болгар улусы, мәсәлән, турыдан шулай хан улусы, бу дәүләтнең нигезе дигән сүз инде. Менә шундый формада әгәр дә карасак, аның төп уртасында яшәгән шәһәрләрендә, уртада, алар әлбәттә татар дип аталганнар. Теле нинди булган татар телендә нинди дәрәҗәдә уйналган?
Тили де Аллага шүкүр шаганаклар сокланган, аның тилин укый алабыз. Әйтик Алтын Урданың ханнарының берген ярлыклар менә бу инде официаль, рәсми документлар, әлбәттә рәсми документ бераз авыррак телдә языла, аның үз неләре бар. Әмма әдәби әсәрләр бар, мәсәлән, шул тарихи ел язма дип әйтәбез инде, андыйлар бар. Татар телен белгән кеше проблемасы аларны аңлый ала инде, әлбәттә үзенчәлеге бар. Сүз шулып калырга мөмкин, мәгънәсе үзгәргән булырга мөмкин. Тел үсә бит инде үзенчә. Мәсәлән, хәтта Алтын Урданың теле Казан ханлыгы теленнән, әлбәттә рәсми тел һәм менә әдәби телне турында сүз бара. Тагын да татарга җиңелрәк. Чөнки исламлашу көчле киреп киткәч, гарәп һәм фарс алымнары шул күп киреп китә, фигыльгә генә кала башлый инде. Шуңа күрә Алтын Урда теле бөтенләй татар теленнән якын тел дип әйтердем мин. Мен анда бүтүндө рус дәүләтенә кергән. Рус дәүләтенең теле, рус теле кулланылганмы бу өлкәләрдә, башка телләр яки фин-угыр телләре үз территорияләрендә кулланылган? Менә телләр кулланылды дигәч, телне кайда кулланып була? Әлбәттә, халык фин-угыр телендә дә сөйләшкән, үз телендә сөйләшкән, проблема юк. Тел кулланыла дигәндә, мәсәлән, язышуда, рәсми ниндидер дини китаплар, ел язмалар, менә мондый җирдә телне кулланганны әгәр дә карасак, әлбәттә, менә бүгенге көндә рус теле дигән тел әлбәттә ул кулланылган. Аның әлбәттә авторлары әйтик, менә башта чукындыру белән дә бәйле инде рус дәүләтенең, соңыннан Византия территориясеннән килә, кемнәр килә беренчедән? Болгарлар, серблар, менә алар ул телне алып килеп, әдәби телне дип әйтик инде, ул урыс теленә менә бүгенге көндә нигезе ел язмаларының, менә бөтенесе ул Балканнан килгән тел нигезе. Юкса бу территорияда әлбәттә зур процесслар, милләт оешулар бара һәм әлбәттә, мәсәлән, без белгән ул фин кабиләләре урыслашу, ничек бара, христианлашу һәм соңыннан урыс теле. Әмма шул ук вакытта татар теле, мәсәлән, 300 ел татар факторы урыс дәүләте өчен иң мөһим, аның мәркәзе. Шуңа күрә Петр I-га кадәр, Петр I-га кадәр татар теле кулланылган, соңыннан да кулланылган әле ул, мәсәлән, чит илләр белән язышуда. Әйтик, Казан университеты корылу белән менә монда татар теле белән укытып кителә. Ни өчен? Чөнки татар теле төрки дөньясы белән аралашыр өчен кирәк була ул вакытта. Князьларның күбесе хан гвардиясында хезмәт иткән. Уллары җибәрә барганнар. Алар әлбәттә татар мөхитендә үсеп, татарча белгәннәр. Петр I да татарча белгән, мәсәлән. Шуңа күрә татар теле дә кулланылган, рус теле дә үз көчен алган һәм менә бу бердәм дәүләт эчендә яшәгәч, бу территория урыс территориясында инде әлбәттә әйтик, князьлекләр берләшелә, Мәскәү беренче урынга чыгарыла. Менә анда әлбәттә процесслар арасында рус милләтенең дә формалашу турында сүз алып бар була әлбәттә. Халык, андагы халык, вади халык турында сүз бара, мәсәлән, ни дәрәҗәдә икән? Татар телен дәүләтендә татар телен белү дәрәҗәсе ни дәрәҗәдә була? Мәсәлән, әйтик, рус җирләре дип әйтелгән җирләрдә дә инде, әгәр рус җирләре турында гына сүз барса икән, бара икән инде. Юкса татар теле карарга кирәк менә Молдавия территориясеннән, Карабогдан дигән, анда да татар династиялары киреп китә. Һәм андагы чыганаклар буенча да күренә, татар теле анда кулланылганлыгы күренә. Татарлардан соң госманлылар килгәндә, аларның күбелеше сөйләшүдә нидә кулланылган татар теленең кулланылганын күрәбез. Әлбәттә, югалтуга бара, христианлашу бара, мәсәлән, шул ук Болгария, Молдавия территориясында. Шундый ук мәсьәлә рус дәүләтендә дә. Дин иреклеге булгач, менә рус дәүләте ул вакытта әле тулысынча чукынып бетмәгән, уртача теге язычник булганы, төрле фин кабиләләр, башкалар анда процесс дәвам итә бит. Менә дәүләт булгач, аның эчендә әлбәттә билгеле бер җыйнак структура, вертикаль дип әйтәбез инде бүгенге көндә актуаль сүз дип әйтик. Менә ул яхшы итеп утыртылгач, ягъни нәрсә, һәр вакыт дәүләт янында дин торган. Чөнки дәүләтнең аягы дин булган. Ул халыкны тынычландырган, халыкны тәрбия иткән, халыкка дәүләтчелек фикерен куйган. Бу бөтен җәмгыятьләргә дә хас. Рус дәүләтендә дә бу мәгънәдә яхшы итеп дәүләт утыра. Хәтта ул вакыттагы рус ширкәве дип әйтик инде. Рус ширкәве князьләргә буйсынмаган, урыс князьләренә. Бу, мәсәлән, бүгенге көндә рус князьләре дә беләбез ярлык белән идара иткәннәр. Ул ярлыклар бүгенге көндә сакланмаган дип әйтәләр инде, ягъни табылмаган.
Менә митрополитларга табылган һәм бик күп списогы бар. Ни өчен? Сәбәбе бик җиңел аңлатыла. Митрополитлар үзләре саклаганнар ул ярлыкларны. Чөнки Алтын Урда дәүләте җимерелә башлагач, Иван III рус дәүләте менә бу җирләрдә ширкәү, урыс ширкәүе, монастырьлар корып, монастырь нәрсә? Ул авыл хуҗалыгы җитештерә, авыллар аларга буйсына. Ягъни бу экономик бер тик нәрсә, бер берәмлек үзенә күрә. Һәм акчаны яшерү. Чөнки Алтын Урда ханнары, татар ханнары алардан налог алмаганнар. Алар налог төләмәгән, шуның өчен налог яшерү булган. Князь аларга кирип нәрсәдер әмер бирә алмаган. Шуңа күрә менә Алтын Урда дәүләте көчсезләнә башлагач, татар ханнарына буйсыну яда поминка дип әйтәләр инде, бүләк җибәрү белән генә шикләнә башлагач, князьләр әлбәттә бу ширкәүләрне баса башлыйлар, байлыгын ала башлыйлар, секурализация дип әйтелә инде. Шул вакыт князьләргә әлбәттә булар ярлыкларны күрсәткәннәр. Менә бит татар ханы да безгә биргән иде. Ул аның минем право дип көрәшкәннәр. Шуңа күрә бу ханнарның биргән ярлыкларны алар саклаганнар. Бик күп списоклары да бар. Менә әмма анардан карамастан ширкәү барыбер милләтне формалаштырган, чөнки әйтик, әгәр дә бер үк дин булган булса иде, ягъни исламны керткән булса, әйтик, үзбәк хан бастырып кергән булса, ул вакытта башка төрлерәк булыр иде мәсьәлә. Әмма ханнар әлбәттә ул вакытта хаклык белән, әлбәттә урта гасырлы. Мәсәлән, без күз алдыбызга китерәбез, менә канун булмаган, теләсән эшләгән, кискән, аскан, шулай кебек күз алдына китерәбез. Юк, бер вакытта да алай булмаган. Әйтик, үзбәк хан вакытында ике урыс князе үзара талашып берсен үтергәч, аны төрмәгә утырталар урыс князен, һәм 1 ел буе тикшерү бара. 1 ел буе. Соңыннан гына карар чыгарыла үтерергә. Чөнки ни өчен? Үтерү яда карар бирү самосуд булырга тиеш түгел. Бездә дәүләт бар. Син аны мәхкәмәгә, судка бирергә тиешең дигән бүтүп асыл мәгънәсе бу. Ханның һәм безнең үзебезнең суд системасы, мәхкәмә системасы бар. Алар карарга бирергә тиеш, син самосуд эшләдең дип, әмма аңа карамастан 1 ел буе тикшерү бара. Күз алдыгызга китерәсең, бу урта гасыр. Юкса безнең күз алдына китерәләр, менә ой татар ханнары, теләгән барган, җимергән, талаган, неткән, менә шундый образ тудырганнар инде кызганычка каршы. Менә шулай дип әйтәсем килә. Менә хәзер шундый фикер бар инде, теге салымнар турында сүз китсә, аеруча әйтәләр, Алтын Урдада 10% кына алган дип. Бу дөрес дәгъва. Бик үк дөрес түгел инде. Чөнки салымнар да дәүләт булгач, ул фискаль системасы төрлечә булган. Әйтик, шәһәр халкы, күчмә, утрак тормышта, кем гаскәрдә кулланылган. Төрлечә һәркемнең үзенең ярлыклар буенча бар, төрле ниләре бар. Әмма менә инде безнең өчен бит фискаль системасы руска карата дип без инде чагыштырганда, аның тулы күләме билгеле түгел, чөнки чыганаклар җитми, һәм менә чыганаклар җитмәсә дә ярлык ябыштырылган әлбәттә. Безне татар талаган дигән бу сүз бик танылган әйтик. Менә мин күптән түгел шәш тарашка кирдем, шәш алдырам. Миннән шәш алучы хатын сорый: "Сез кайда эшлисез?" Мин академиядә димин. Кем булып, тарихчы, нәрсә өйрәнәсез? Алтын Урда. Ул бит 300 ел буе урыс дәүләтен талаган дәүләт дип миңа Алтын Урданың нәрсә икәнен аңлата башлады. Мин карыйм, менә күңелләренә кергән, менә бу ярлыклар ябыштырылган, аны үзгәртү бик авыр. Юкса әйтәм бит, чыганагы да юк, күпме түләнелгән. Әлбәттә рус елы язмаларында бар, мәсәлән 4000 серебро дип әйтелә инде ул вакытта. Менә аны кызганычка каршы мәрхүм булды инде ул Мәскәү университетында эшләгән Андрей Леонидович Пономарев бар иде. Менә бу нәкъ менә Кара диңгез белән, итальяннар белән алып барылган алып сату эшләре, булар буенча бик яхшы белгеч иде, нумизмат та иде шул вакытта. Ул менә тикшерә иде. Әйтик, Алтын Урда ул бит алып сатуга корылган транзит юлларны саклаган һәм аның белән үзенең экономик артериясе инде әйтәбез шулай булган.
Менә ул шуңа күрә теге бүгенге күзлектән караганда свободный экономический зона дип бүген сөйлибез. Менә шундый зоналар корган үз территориясында. Һәм анда күз алдыгызга китерегез 3 булган 4. Иң күбе 5% налог алган. Ну, бу бигез, әлбәттә сатарга кирәк. Бүтән ул вакытта әле Америка кыйтгасы ачылмаган, бүтән алып сату менә Китай, Индия, Европа арасындагы бүтән алып сату безнең аша үткән. Һәм әлбәттә 3% гына түләргә булгач, әлбәттә бүтәнесе атлыгып килгән. Менә ул саны иде бер карап килә, әйтик, ниндидер эшләнмәләр алып килә, әйтик, пычаклар алып килә, или кылычлар алып килә. Менә ул бер корабль түли, ул дукатлар белән әйтә, инде бер корабль түли, менә 3% 60 мең дукат була дип әйтә. Рус дәүләтенең 4 мең серебросы 20 мең дукат була дип әйтә. Ни өчен? Чөнки рус җирләре Алтын Урда беренче составына кергән. Икенчедән, ул вакыт өчен экономик бер икътисад күзлегеннән караганда, чынында Алтын Урда ханнары өчен кызык булмаган. Беренчедән, анда көмеш табылмаган. Көмеш таба торган җирләр юк. Көмеш килә. Менә көмеш нитә дип. Ни өчен көмеш ул вакытта сөйләнелә? Бүген көндәге доллар инде. Менә ул бүтән җирне җыри. Менә көмеш белән түләткәннәр. Урыс җирендә көмеш чыкмаган. Ул нәрсә белән? Ул үзенең территориясе әлбәттә, әмма экономик яктан ул Алтын Урда ханнары өчен кызык булмаган. Мин монда бер нәрсәне ассызыклап үтәсем килә. Әлбәттә Алтын Урда җимерелә башлагач, 15нче гасырда үзара сугышлар, булганышлар киткәч, менә һәм Америкага юл ачыла 15нче гасыр соңында, соңыннан Госманлылар зур дәүләт кора, Сәфәвитләр кора. Менә бу Евразиядагы шелковый путь дип тә, инде Ифәк юлы дип тә исеме кирип киткән. Менә ул көнчыгышка күчә һәм Алтын Урда территориясе чын-чынында деградациягә әйләнә башлый. Ни өчен? Алып сату юллары үзгәрә, төп артерия моннан үтми башлый. Кара диңгез юлын Госманлылар чынында яба. Итальяннарны кертми башлый, үзендә генә ала. Менә шундый проблемалар киткәч, бигрәк тә Олы Урда, аннан соң Крым ханлыгында менә барымта башлана. Нәрсә дигән сүз инде ул? Кавказ һәм менә тирә Украина территориясе, Рус территориялары. Әлбәттә ул вакытта куллар алу, талау, мондый набег дигәнне менә чынлаптан да кабул итеп була. Һәм менә шушы бер период ул бүтән Алтын Урда периодына күчереп, менә гел шулай булган дигән мәгънәдә килә. Булар, мин шуны ассызыклап әйтәсем килә, булар икесе ике нәрсә. Чынлап та әлбәттә андый булган. Әмма Алтын Урда дәүләте турында әгәр дә без сүз йөртәбез икән инде 15нче гасырның башына кадәрле, ул бөтенләй башкача ситуацияда. Соңгы Алтын Урдада менә шушындый рус дәүләтеннән нидә коллар алып кайтты. Ну, беренчедән рус дәүләте буйсынган. Хан дәүләт, ханнар гел алышып тора. Монда проблемалар. Рус князьләре кайчан белми кимгә кайсы хан. Шуңа күрә үзләрендә, мәсәлән, акча суга башлыйлар һәм үзендә, мәсәлән, үзенең князен суга, икенче ягында реверста суга гарәпчә хәрефләр аңлап булмаган нәрсә. Ягъни без татарга буйсынабыз Алтын Урдага. Белмибез кимгә буйсынабыз дигән мәгънә килеп чыга инде монда, чөнки ханнар гел алышып тора. Шул вакытта князьләр әлбәттә буйсынуны теләми башлыйлар, берләшергә. Хәтта үзләренең менә васиятнамәләрендә яза башлыйлар: если Бог переменит Орду дип, ягъни Аллаһ Алтын Урда дәүләтен үзгәртсә, битерсә, ситуация үзгәрсә дигән мәгънәдә көтә башлыйлар инде алар чынында. Чөнки дәүләт чынлап та зур дәүләт җимерелә башлый, бер-берсен үзен битерә башлый. Менә ул вакытта хан килә Алтын Урдада, 2 айдан соң аны үтерәләр, икенче хан килә. Ул җибәрә, миңа казна кирәк, акча кирәк, идара итәргә кирәк. Ул җибәрә башлый, казна түлә. Урыс дәүләте түләми башлый. Түләмәгәч ул нәрсә эшли? Бара талый. Яда хан юк. Нәрсә эшли? Әмирләр бар, бейликлеләр бар. Үзенең кул астында күпмедер гаскәре бар, үзенең нидер территориясе бар. Хан юк. Кемнән сорап торырга? Акча эшләргә кирәк. Бара талый. Менә андый ситуациялар булырга мөмкин. Әлбәттә, каршылыклы рус дәүләте дә талаган. Мәсәлән, Алтын Урданың зур шәһәрләре. Ул шәһәрләрне бер ачыклап китәргә кирәк. Ул шәһәрләр функциясы эшли ала, шәһәр шикелле яши алыр иде, тик зур дәүләт булганда гына, һәм менә бу алып сату булганда. Чөнки алар яда далада корылганнар,
Менә шәһәр яшәр өчен шәһәрнең тирә-ягында округа дип әйтәбез инде, авыллар булырга тиеш. Нигә? Чөнки шәһәр алып сату белән эшли, менә башка ниләрдә һәркем бит мал тотмый, нәрсә тотмый, шәһәр ашарга тиеш, менә ул вакытта да үзара алыш-биреш булырга тиеш. Шәһәр яшәр өчен тирә-ягында округасы булырга тиеш. Әлбәттә, Алтын Урда дәүләтләренең һәр шәһәр янында үзенең округасы булган. Ул терәлеп торырга мөмкин, тирә-як менә ул бер зур шәһәр шикелле булырга мөмкин, авыл кебек шундый. Һәм икенчесе, Алтын Урда шәһәрләрен крепостлары, калигалары булмаган. Нигә? Чөнки ул алып сату өчен корылган. Дәүләттә бернинди проблема юк, сиңа дошманнар килми, нинди мәгънә бер крепость корырга, соңыннан корыла башлый, әлбәттә. Менә Алтын Урда җимерелә башлагач, әйтик, Дон буенда, Днепр буенда булган. Менә Львовның күбелеше татарлар торган җирләр, алып сату. Урыс дәүләте соңыннан көчләнгәч, молдаваннар мәсәлән, Алтын Урданың көнбатышта иң зур мәчете Кишинев, Кешәнә дә татар сүзе, Кешәнә мавзолей дигән мәгънәдәме? Менә алар бу җирләрне ала башлыйлар. Шул ук вакытта Кавказдан төшкән. Менә алар барса Мажар шәһәре инде, Мазардан дип алынган дип әйтәбез. Менә алар бөтенесе отвоевывать дигән кебек мәгънәдә әйтелә инде, менә бу җирләр алына. Әмма халкы югала, кая китә ул халык. Кызганычка каршы чыганаклар җитәрлек түгел. Әлбәттә, күбелеше кырылган, киселгән, үтерелгән, калганы коллыкка күчерелгән. Мәсәлән, Молдаван ширкәүләргә биргән Молдаван грамоталарында күренә, татар авылларын һәм шәһәрләр җимерелә, халкы ширкәүләргә таратыла, кешеләргә таратыла, менә коллыйта бер өлеше. Ниндидер өлеше күчеп китә. Һәм бүгенге көндә Украина территориясендә күпме шәһәрчекләрне без әйтә алабыз. Соңыннан рус җирләре менә Воронеж, Аскотова, Тамбов соңыннан китә, әйме? Ана Уралны алганда безнең чыганакларда күрәбез, анда бүгенге көндә инде аның нәрсә калган ул шәһәрләрдән? Фундаментларны гына казыйлар археологлар. Юкса әле мәсәлән, шул Рыжков аңлата, Идел, Урал буендагы татар шәһәрләре турында аңлата. Үкек турында аңлатырга була, Саратов янында. Безнең Булгарны аңлатырга була. Петр I килгәндә генә дә 150-дән артык бина булган. Ама калган 6-7 бина калган. Алары да әле ширкәү я да башка нәрсә өчен кулланган өчен генә. Бу шәһәрләр җимерелгән. Бигрәк тә Түбән Иделдә сарай шәһәрләре. Анда бүгенге көндә археологлар да әйтеп булмый, кайсы сарай булган, кайсы Гүлистан булган, нинди шәһәр булган. Шул хәле күп шәһәрләр. Красноярский городище, Сарев городище, монда исемнәр белән генә әйтә алабыз. Бәхәсләр бара. Зур шәһәрләр. Аларның да фундаментын гына казыйлар. Күбесенең фундаментына кадәрле җимереп алынган. Әле 18-нче гасырда итальяннарга кадәрле килеп артиллериялар корганнар, ягъни ирләрне җыйганнар да барып кирпеч чыгарганнар аннан. Ягъни биналарны җимереп, ул кирпечләр белән Астраханьнар, Саратовлар, Самаралар бөтенесе булар салынганнар. Берничә йөз ел бу шәһәрләрне җимереп, яңа шәһәрләр руслар төзегәннәр. Башта алар буш калганнар инде. Мәсәлән, Әүлия Шәләби килә. Әүлия Шәләби турында белмәгән кеше юктыр инде, бөтен дөньяны йөреп чыккан кеше дип әйтәбез инде. 17-нче гасыр. Ул менә Сарай шәһәре турында аңлата. Ул вакытта Сарай шәһәре торган. Кешеләр яшәмәгән, бәлки берничә ел шунда гына яшәгәннәр. Ул әйтә инде, мин ди ислам дөньясын йөреп чыктым. Шундый матур мәчетләр күрдем, мәдрәсәләр күрдем. Әмма Сарай шәһәре инде халык яшәми, җимерелгән. Мондый биналарны мин ислам дөньясында күрмәдем ди. Бүгенге көндә аларның нигезләре генә, фундаментлары гына инде. Ничә шул хәтле дәрәҗәдә җимерелгән бу сәясәтне? Менә беренчедән әйтергә кирәк, ул бер көндә генә җимерелмәгән. Бу процесс барган. Татар көчсезләнгән саен урыс көчләнгән. Татар дәүләтләре дә әле менә булган. Әмма ничектер аларны торгызырга көче җитмәгән инде. Ханлыкларга бүленгәндә әйтик, Крым ханы, Ногай Урдасы. Аннан соң менә бу күчмәнлек дип әйтгәндә, күчмәнлекләрнең көнчыгыш өлешендә инде Алтын Урданың тулысынча күчмәннәр булган. Һәм күчмәнлек үзенең архаикасын бүгенге көнгә кадәр, мәсәлән, трайбализм диләр инде, кабиләләр бүгенге көндә дә әйтик, казаклар, кыргызлар үз кабиләләрен менә беләләр, аның белән әйтәләр инде, без беләбез, кемнән без, әйме? Татарда бу әлбәттә 19-да шәҗәрәдән инде кабиләдән чыкканы әзрәк калган, әмма игътибар ителмәгән һәм ул трайбализм үлгән. Ни өчен? Чөнки шәһәр алыш-биреш процесслар икенче төрлерәк булган.
Хотя караганда шул кабилелер структурасы мында да булган дип әйтә алабыз инде. Менә бу җирлектә дә көнбатыш өлешендә дә һәм Казан ханлыгының көнчыгыш өлешендә дә әйтик күчмәнлек булган. Күчмәнлек бер яктан инде күчмән дөньясы дип әйтәбез, ул үзенә күрә бер аерым дөнья, бер цивилизация дип таны әйтәләр. Әмма шул ук вакытта тарихи күзлектән караганда инде 16-нчы гасыр, 17-нче гасыр күчмәннәрне булганнарын күрәбез инде. Алар татар да ярым күчмә, мәсәлән, Ногай, төй башында казакны әйтсәк. Алар деградациягә керәләр. Ни өчен? Шәһәрдән алыш биреш, мәсәлән, юк. Әйтик, Ногайныкылар бәйләре яза урысларга, мин мәчет төзергә теләдем, миңа кадак җибәр әле ди. Кадагы юк. Әйме, һаман уктан ата сөяктән эшли башлыйлар. Әле скифлар заманында юк инде тимердән эшләгәннәр. Нигә? Чөнки утрак тормышлы шәһәрдән бик нык бәйлелекләре бар. Мәсәлән, бу күчмәнлекләрнең Алтын Урдада, менә Үтәмеш Хаҗи, Габдулляфар Карими, менә Абулгазида бәлки. Яза әйтик, Алтын Урдада җимерелү мәсьәләләре башлангач, мәсәлән, Бәрдибек хан үлгәннән соң Шиван нәселеннән китерелә һәм ул Алтын Урда ханның күчмә белән үзе белән йөртелгән юртысын, тирмә өен алтын ефәктән корылган һәм ишеге алтыннан ясалганны ватып кешеләренә тарата. Әйтик, Идегәйнең улы Нуретдин Мирза каршы чыга, үзенә әтисенең шулай булган тирмә өйле мәчете булган була. Аны җимереп, яндырып, коверларын кешеләренә таратып, бу әтисенең мәчете, шулай бит. Менә күчмәнлекнең анда ук күрә алабыз, менә бу булганышларда булган, әйтик инде шундый роль. Менә бу күчмәнлектә шәһәрләр кирәкми аларга. Күчмә тормышта яшәгән күчмәннәрнең әйтәбез. Менә бу да булган. Казан ханлыгының көньяк өлеше, мәсәлән, Мангыт олысы безнең булган. Кандамиев дип әйтәләр, ике төрле буйсынган булырга мөмкин. Ул ягы деградациялана. Элекке заманда авыл тормышы бетә. Ни өчен? Шул күчмәннәрдән куркып кешеләр төньякка күчә, Казан артына күчәләр, урманлы җирләргә күчәләр. Ну, күчмәннәр беренчедән үзе шул ук татарларны әйтә алабыз. Соңыннан әлбәттә Ногай урдасы дигән күчмәннәр, мангытлар инде, алар андый дәүләт коралар. Аның бер өлеше аннан соң җимерелә, үзара сугышып, деградациягә әйләнеп, татар ханлыкларында бөтен җирдә менә мангытлар этник тарихында да катнашалар, килеп күчеп утыралар. Әйтик, безнең мәсәлән Казан ханлыгына утыра Сөембикә шул ук алардан, әйме. Бер өлеше казак эшенә кирип китә, соңыннан бөтен татар группасында. Ногай казак менә бүгенге көндә дия алабыз инде, күчмәнлекне дәвам итә алган. Татар тулысынча күчмәнлекне әле ярым күчмә дип әйтә алабыз, 17дән соң бетерә инде. Менә рус дәүләте булуда аның нигезен салган дип әйтелә. Менә бу Алтын Урданы ул сүзләр ни дәрәҗәдә дөрес? Ну, рус дәүләте әлбәттә Алтын Урда килгәнчә кадәрле бер цивилизацион бер зона бар иде. Әлбәттә ул вакытта ук Византия белән бәйле иде, чөнки православ ортодокс дин аннан килгән. Князь власты бар иде, ягъни монда бер дәүләт бар иде, дәүләтчелек дип. Әлбәттә алар менә дөнья күзлегеннән, дәүләтчелек күзлегеннән караганда царь дигән төшенчә юк. Царь Иван Грозныйдан гына башлый, яймы. Византия императорларын үзенеке итеп күрә, князьлекләр. Әмма барыбер дәүләт структурасы бар иде. Христианлык дин ягыннан кергән иде, тел аерымалыгы бар иде. Ул Киев Руси дип әйтәбез инде. Ул таралып үзара менә төрле процесслар, әлбәттә анда бәлки төрле милләтләр, төрле дәүләтләр соңыннан курылыр иде бәлки. Я да берләшер иде, белә алмыйбыз, тарих шулай. Ә менә Алтын Урда кул астында берләшкәч, берләштерелә, җыелалар һәм вертикаль система утыртыла. Үзенеке сакланса да, урыс дәүләтенең дәүләт системасы корылганда 300 ел эчендә бу фактор эчендә татар дәүләт системасын кулланмадан, төшенмәдән эшләп булмый әлбәттә. Чөнки беренчедән ханнар үзләренә ничек кирәк, шулай утыртканнар. Ярлык аша, мәсәлән, әйтик, кем улдан әтидән улга күчә, аны Алтын Урда ханлыклары карап тормаганнар. Алар өчен беренче очракта син ничек буйсынасың, кайсы рюрик өеннән булуың мөһим түгел. Мөһим булганы син ничек хезмәт итәсең, ничек ул җирләрдә
Минем дәүләтемне тутасың мәгънәсендә. Әлбәттә, дәүләт шулай төшенә. Һәм Алтын Урда менә дин ягыннан да ул аларны берләштерә. Үз Алтын Урдадан алмый бит инде ул православ, анда булмый. Византия белән дәвам итә. Мәсәлән, митрополитларны әлбәттә Византия куя. Шуңа күрә менә ул урыс дәүләтенең чыганагы әйтик, рухи дәүләт системасында Византия өлеше дә дәвам итә, үзенең системасы. Һәм өченчесе әлбәттә Алтын Урданың татарларның тәэсираты. Алтын Урданың татарларның тәэсираты турында кызганычка каршы күрмәмешкә салышу ул бүгенге көндә дә дәвам итә. Мәсәлән, әйтик, сез андый эшләрне дә китерү авыр. Шундый бер востоковед дип әйтегәндә, Аверкиев дигән булган. Язган аның, мәсәлән, китабын яшереп куйганнар. Аны Илья Зайцев табып, без аны чыгардык. Мәсәлән, Аверкиевның влияние татар дип әйтә. Аннан Ильяс Камалов буны язды. Аның төрле аспектларын эшләнгән, әмма бер китапны китерү кыен. Аңа карамастан, мәсәлән, Соловьев кебек зур галимнәр татар факторын ачып салса да, әйтик, Ключевский бөтенләй татарны күрмәмешкә салышкан. Тик урыс дәүләтенә татар факторын бу никадәрле субъектив булуына карамастан, ул аны утырткан. Һәм кызганычка каршы ул система буенча бөтен совет заманында да укытылды. Orta вакытында дин иреге, вөҗдан иреге булган дигән әйбер ул шулай булганмы дөрестән дә ширкәүләргә тимәгәннәр. Ну, менә беренчедән Монгол империясы, Чингис хан, аларның менталитетын карарга кирәк. Аларның менталитеты буенча менә өстә Аллаһ, әйме, ә диннәр ул төрле, Аллаһ бер барыбер төшенчәсе булган аларда. Шуңа күрә алар бер диннәргә дә тимәгәннәр. Әлбәттә, Чингизи дәүләтләре утырганда, менә бигрәк тә бу Чингизи дәүләтләре үзләренә динне сайлаганда, диннәргә тию булган. Мәсәлән, әйтик, Китайдагы Юань империясында мөселманнарга тигәннәр. Тибеттәге буддист пандит дип әйтелгән инде, буддист башлыклары берничәне җыялар һәм берсен генә аерып аны утырталар. Ягъни беренче урынга аны чыгаралар. Хулагу дәүләтендә, әйтик, Иранда ислам территорияларын контрольдә тотуларына карамастан, әйтик, иң беренче христианнарга операция иткәннәр. Бирәктә әрмәнгә нигә. Соңыннан исламга күчәләр әлбәттә. Әмма исламны басып тоталар. Бу бар. Урта Азияда, Чагатайда да мондай бераз башта проблемалар бар. Анда күбрәк тә шуны әйтер идек, христиан, мөселман түгел, ә менә күчмәнлектәге менә бу тәңрешеллектә дип әйтеп булмый инде. Аны синкретизм менә шундый бераз нәрсә булган. Ягъни ислам культурасы эчендә булганнар, һәм инану буенча бераз язычник формасында булган. Мәсәлән, Тимурда да күрәбез, соңыннан империя великих моголов диләр, Индиягә китә бабурлар. Анда да синкретизм, Акбар эшләргә тырыша, индуизм белән исламны берләштерергә тырыша. Ул булган. Алтын Урда территориясында, әлбәттә, монда менә ике төп нигә күрсәтеп булайны, христианлык һәм ислам җирләре. Һәм әлбәттә өченчесе менә бу төрле тәңрелек түгел, төрле менә традицион булмаган шундыйрак формада дин, чөнки аларның китабы юк, ниләр юк, тулысынча нинди күзлектән мировоззрениеларын ди булган ачып салу авыр. Әмма Аллага ышанганнар әлбәттә. Менә бу өчесе берләшкән, мөһим булганы син миңа буйсын, налогыңны түлә, калганы мөһим түгел. Менә Үзбәк хан исламны кертәм дигәндә, менә шаганакларда әйтәләр, киләләр аңа әмирләр, беклар. Син безнең динебезгә карама, безнең ничек сиңа хезмәт итүеңә кара дип әйтәләр инде. Әмма ул әлбәттә көчләттереп утырта. Шул ук вакытта христианнарга тими, әлбәттә, урыс ниләренә әйтәм бит, ярлыклар бирә. Сезнең бердән налог түләмисез, сезнең бер генә эшегез, бер генә нәрсә сорыйбыз, сез безгә һәм гаиләбезгә дуга кылыгыз дип кенә әйтәләр. Менә Туктамыш хан вакытындагы әйтелә инде, буш урыс җирләрендә татарлар мәчет салгач, урыслар бу турыда шикаят итә һәм Туктамыш җимертә. Ягъни бу әйтәм бит, дәүләт булган җирдә әлбәттә ниндидер барыбер кануннар яши. Әлбәттә, Алтын Урда кебек зур территорияны идара иткән бер дәүләт әлбәттә кануннар белән яшәгән. Менә бу дата безгә нәрсәсе белән әһәмиятле һәм ничек итеп бу датаны без билгеләп үтәчәкбез?
Бу дата күп ягы белән, нәрсә белән әһәмиятле. Беренчедән, татарның тирән дәүләтчелеге булганны күрсәтергә бер мөмкинлек бар. Ни өчен? Менә безгә кызганычка каршы көнләшүдә, өстән карау, татарны күрмәмешкә салышу әйберләр күрәбез, бар бит инде алар. Менә буларга барсына да академик бер шундый җавап дәүләтчелегебезне күрсәтү. Әйтәләр, татарлар катнашы юк дип әйтмәкче булалар. Безнең Казанда Кремлебез бар әйме? Кремльдә безнең алты ханның кабере ята. Алар Шыңгызыйлар барсы да. Шулай бит. Монда дәүләте тоткан, бу Шыңгызыйлар йөрегән. Безнең Булгарыбыз Алтын Урданың әйтик беренче, нәкъ менә Алтын Урданың беренче башкала функциясын үтәгән. Соңыннан ханның икенче шәһәре буларак, хан шәһәре буларак торган. Безнең бүтән чыганакларда, бүтән җирдә күрсәтелгән бу ханнар безнеке. Мәсәлән, Шура Батыр дастанын әгәр карасак, Шура Батыр йөри, Крымнан да килә, Казанга да килә, әйме, бүтән җирдә йөри. Ул аның дәүләте. Алар шулай төшенгәннәр дә. Безнең ханлык җимерелгәндә дә ханнар кая караган? Кая Крымыбыз, кая Хаҗитар ханыбыз, әйме, кайда Ядегәр ханны китергән, Сафа Гирейне китергән, Бөек Сахип Гирей килгән. Булар бер дөньяда йөрегәннәр. Крым безнеке булган дип әйтә алабыз, әйме, бер дөнья, бер-берсен белгәннәр һәм без бер дәүләтбез, бер халыкбыз дигән төшенчә ул соңга кадәр дәвам иткән. Аннан соң рус дәүләте эчендә дә бу нигездә татар халкы бүгенге көндә белгән зур татар милләте формалашкан. Әгәр ул нигез булмаса иде, берләшә, формалаша алмас иде. Икенче яктан, әлбәттә, республикабыз өчен без буш җирлектә оешмаганбыз. Нәкъ менә дәүләтчелек. Без форумдагы конференцияның да төп темасы дәүләтчелек булачак бу ел. Дәүләтчелегебезнең тарихы, дәүләтчелек дигәч ул киң мәгънәдә карарга кирәк. Аның институтлары төрленчә эшләгән, әйме, ничек формалашкан, ничек ул идара иткән, ничек яшәгән. Дәүләт ул зур бер организм, тик булай гына яшәй алмый. Ул сәясәтне алып барырга тиеш, бүтән нәрсә аның дипломатиягә корылырга тиеш. Гаскәр дә дипломатиягә буйсына, экономикасы да буйсына, шәһәр төзүләрдә буйсына, бүтән нәрсә менә бу дәүләт дипломатиясына, дәүләтнең яшәү рәвешенә буйсына. Һәм әйтергә кирәк, Алтын Урда менә бу зур территорияда, беренчедән зур территорияда яшәгәнлектән, икенчедән көчле булганлыгы өчен бүтән дөнья белән алыш-бирештә булган. Һәм ул зур бер процесс булган. Аннан соң татар ханлыклары да шулай ук дәвам иткәннәр, дәүләтчелегебез. Аннан тагын бер ягы, менә без фәнни якка җавап бирәбез инде. Фәнни конференция алып барачакбыз. Менә әйтик, без аны аңлаткан идек тә инде. Рәссамчыларыбыз бу юбилейга карата визуализация диләр бит. Менә моны рәсемнәр белән выставка эшләячәкләр һәм ул мин белгәнем кадәрле башлады да инде. Аннан соң без язучыларга, театрларга, мәсәлән, Идегәй дастанының куелуын сорап язган идек. Әлбәттә, аннан соң без, мәсәлән, Мәгариф министрлыгына әзерләдек методичка. Тарих фән укытучылары бу дата буенча дәрес алып бараларга, аларга да менә бүтән Алтын Урда турында булган кыскача гына информацияны җыйдык, бераздан җибәрәчәкбез. Бу күп кырлы алып барырга була, күрсәтергә була. Әйтик, фәнни конференцияга бик күп илдән иң зур танылган көчле галимнәр киләчәк. Бу да әлбәттә Татарстанның имиджы өчен, Казанның имиджы өчен, Татарстандагы, Аллага шөкер әле менән төрле кыенлыкларга карамастан, безнең фәндә Казан дөнья күләмендә, әйтик, менә бу аспектларда, урта гасырны өйрәнү буенча бу мәсьәләдә җитди басып тора. Һәм безнең нәрсә күрсәтәлерлек бар, нәрсәләр эшләгәннәребез бар, нинди чыганаклар чыгарабыз, дөнья күләм күрсәтелә. Мәсәлән, ислам дөньясына күрсәтә алырды. Каландарнама дигән Абу Бакр каландарны басып чыгардык. Аның турында мәгълүмат чараларында билгеле инде. Әйтик, Үтәмеш хаҗи чыгарылды. Бүген Абдуллафар Карими. Бүтән булар барсы да Казанда эшләнәләр, Аллага шөкер. Зур булмаган коллектив, Тарих институты буларны барсында эшли күрсәтә ала. Минемчә, ул яктан, күп яктан монда ничек кенә карыйлар, бу бүтәнебездән тора. Менә тик тарихчылардан гына тормый. Һәр яктан милләтебезне, дәүләтчелегебезне, Татарстаныбызны күрсәтә һәм
якларга үзебезнең тирән тамырларыбызны, бөек тарихыбызны күрсәтә алырга бер мөмкинлек дип уйлыйм. Бу кайчан узачактан койды? Әлеге вакытта бу инде министрлар кабинеты белән менә сметалар, организацион сораулар бүгенге көндә сөйләшелә. Без уртача куйдык апрель аеның соңгы көннәрендә, уразадан алдарак үткәрергә дигән. Безнең менә ул 2 елда бер үтә Алтын Урда форумы. Булай ул март айларында үтә иде инде. Әлбәттә даталар билгеләнгәч, без моны халыкка җиткерәчәкбез. Коелды. Әлбәттә без баштан ук менә бу Алтын Урда форумын башлаткач, аның төп урыны Казан булырга тиеш дигән куйдык, һәм ул һәрвакыт Казанда үтә. Янында без Булгарга барып килергә мөмкинбез, башка җирләргә. Әйтик, аның инде мәсәлән Лейденда үткәрдек, Оксфордта үткәрдек, Кримда үткәрдек менә мондай конференциялар. Алар барсы да бу площадка нигезендә үткәреп була. Алтын Урда форумы һәрвакыт Казанда. Кайсы залда икән әлеге? Без я академияда, я да тарих институтында үткәрәбез дип уйлыйбыз. Ни өчен Казанда дигән сорау башка Алтын Урда территориясенә кергән бүтән халыкларда нидер дәгъва тудырмыймы? Мирас Алтын Урданың киң. Дәгъва тудырырга менә теге Facebook сегментында төрле язарга була. Менә ул безнеке нишләп татарныкы түгел дип без аны күрәбез. Анарга көлеп карарга кирәк, чөнки дәрәҗәсе шундай. Әлбәттә без теләр идек, мәсәлән, ул бит Алтын Урда Жуши Чингизның зурулының нәселе дөньяны идарә иткән. Ул дәүләтләр 20нчы гасырга кадәрле яшәгәннәр, мәсәлән. Әлбәттә татар ханлыклар 16нчы гасырда, Себер ханлыклары соңгы көннәре 17 белән бетерсәк, Крым ханлыгы әйтик 18-ның соңы белән бетерсәк, Казак ханлыгы 19 һәм иң соң 20-ның башына кадәрле Бухара әмирлегенә турында әйтә алабыз. Анда да Себердән киткән Себер татарлары Мөхәммәд Шәйбани жушилар баралар, дәүләт коралар, Тимуридларны куып чыгарып үз дәүләтләрен коралар, һәм ул 1920-га кадәрле яшәгән. Шуңа күрә без ул мирасчыларыбыз белән дип әйтик инде, безнең тугандаш халыклар. Мәсәлән, без күптән түгел генә Үзбекстанга барып кайттык. Һәм андагы архивларны хәзер барлый башлыйбыз. Безнең үзебезнең аерым программа бар. Менә әлбәттә без беренче чиракта андагы тарихчыларны чакырдык. Шулай Казакстаннан чакырабыз, дөньядан чакырабыз. Әмма безгә әлбәттә һәм мирасчы кебектер, әмма безнең өчен мөһим булганы фәндә яңа сүз әйтә алырдай, фәнне эшләгән мәркәзләр, үзәкләр кирәк, фәнни үзәкләр кирәк. Алар тарафында менә юкмы, ни өчен алар да уздырамы менә бу юбилейны? Без әлбәттә тәкъдим иткән идек, мәсәлән, әлбәттә Үзбекстанда авыррактыр, чөнки Үзбекстан дәүләте үзен күбрәк Тимур дәүләте белән бәйле, Шибанитлар буенча кызганычка каршы белгечләре юк дәрәҗәдә дип әйтик. Үзләре дә моның турында бик борчылалар, телиләр эшләргә. Казакстан соңгы елларда әлбәттә бу темага керәсе килә. Әйтик, СССР вакытында татар игысы дип, татарны сүгү, бөтен һәм моның янында бөтен булган негатив әйбер татар өстенә ташланылды. Ул вакытта әйтик, безнең Казанда Алтын Урданы өйрәнергә шынында ярамаган. Әлбәттә безнең Миркасим Усманов татарлар хәйләкәр дип әйтәләр бит, хәйләне кулланган, Алтын Урда дип атамаган, аларны Жужи улысы дип атаган да беркем аңламаган, ул китапны чыгарган. Әмма мәсәлән Сафаргалиевлар, башка галимнәр, соңыннан Булгаравит булган безнең Фахруддинов, Равил апилар, алар барсы да Алтын Урданы төрле яклап өйрәнергә тырышканнар һәм моны аякта тотканнар. Әлбәттә 90нчы еллардан соң бөтен бу әйберләр беткәннән соң һәркем дәгъва кыла башлады. Татар игесе бетте, ниндидер ниләр юк. Без мин шәхес буларак әлбәттә андый дәгъваларга бернинди претензиям юк. Әмма дәгъваның артында булырга тиеш бер фәнни караш, фәнни бер әйберләр. Шуңа күрә без инде әлбәттә телибез, мәсәлән, Үзбекстанны әйтим, аларга без тәкъдим иттек берничә конференция бергә үткәрү. Алтын Урданы караганда безнең Алматада Шакан Валиханов исемендәге тарих институты бар. Без аларга тәкъдим иттек, аларның директорын китердек. Мәрҗәнинең конференциясе булды, хәтерләсәгез күптән түгел.
анда біз кетірдік, тақдимлерімізді айттық. Әлбетте алар бейсіз дәулет өзлерінің ұйышмалары өзлері қабыл етсе, біз әлбетте ризалашып һәм ярдәм итәргә һәм барып катнашырга ризабыз. Әлеге бу Казандагы бүтән шәһәрләрдә андый юбилейлар көтелә. Юк, теләүчеләр бәлки бардыр, әмма менә аның өчен теләү генә түгел, ниндидер бер алып баруны biz алар өчен әлбәттә җавап бирә алмыйбыз, без үзебез турында әйтә алабыз. Әйтергә кирәк, юбилейга безнең әзерләнү бүген генә башланылмады. 2017-дә үткәрелгән Алтын Урда форумы нәкъ менә бу юбилейга әзерләнү программасы нигезендә башланган иде инде. Без аннан алда ук сөйләшә башладык, әйттек, иҗат кешеләренә, шул рәссамнарчылар каян ул фикерләр чыкты. Ул вакытта ук эшли башлап, тәкъдим биреп, бу әйберләрне киңәйтергә, ачырга, күрсәтергә кирәк дип, һәм менә кайдадыр нәтиҗәле, кайдадыр бәлки бигүк түгелдер, әмма менә ул эш күптән бара инде, күп бу тема турында, дата турында сөйләшү бара. Менә конференция һәм рәссамнарның күргәзмәсе тагын нинди дә булса, менә сез санаган әйберләрне шулардан нәрсәдер көтелми. Менә мин әлбәттә мин бөтен өчен җавап бирә алмыйм. Менә 2017-дә ук кабинет министровта корылган иде аның план по подготовке мероприятий. Анда мин белгәнем кадәрле һәм фәнни оешмаларга һәркем үзенең тәкъдимнәрен җыйган иде. Һәм төрле культура оешмалары, мәдәният оешмалары, театрлар нинди дәрәҗәдә бара, кайчан без аларның нәтиҗәсен күрәбез? Миңа әйтүе кыен, бәлки 2019-ның башында активлашырлар. Менә сез мәктәпләргә таратылачак методик китаплар, анда нәрсә турында әйтсәгез? Без беренчедән тарих укытучыларына ярдәмгә менә методик бер әсбаб инде ул. Беренчедән кыска гына Алтын Урданың тарихын куйдык. Икенчесе сораулар, инде менә опорный даталар диләр, шәхесләр. Һәм өченче өлеш инде аның укытучы һәм укучыларга кызыксынса, нинди китапларны укый ала, нинди әдәбиятны карый ала. Бигрәк тә аның китабын эзләп йөрергә түгел, бүгенге интернет заманы бит. Менә кайсылары мөмкин, кайсылары тиз табып була дип әйтик, аның исемлеген әзерләдек. Буларны инде без җибәрәчәкбез һәм шанасы килә инде менә мәгариф системасы да халыкка җиткерер бу әйберне. Укучылар гына түгел бит, әти-әниләр дә бар. Эштә конференция үткәреп була, дәресләр үткәреп була, ачык дәресләр үткәреп була. Яда бер тарих дәресен нәкъ менә бу темага багышлап була. Менә сезнең бу журналыгыз «Золотая Ордынская обозрение» кайчаннан бирле чыга һәм сезнең максатың нинди? Без менә Тарих институтында безнең центр бар, Алтын Урданы һәм татар ханлыкларын өйрәнү центры. Без ул центр оешканда безнең директор Рафаил Сибгач Хакимов ул беренчедән куйды, үзегезне площадка итеп күрергә тиешсез, координатор иттереп. Һәм без төрле еллыклар дип әйтик, сборниклар, шундыйларны чыгара идек, китаплар чыгара идек. Менә 2013-тә 3-нче Алтын Урда форумында җыелышканда коллегалар безгә тәкъдим иттеләр, менә статуслы да булсын һәм көчле дәрәҗәдә булсын бер журнал кирәк тема буенча. Тема менә журнал өчен тарырак кебек күренә инде, Алтын Урда гына дибез. Әмма менә бер яктан караганда бу темада эшләгән кешеләргә бу чынлап та кирәк. Һәм бүгенге көндә кешеләр бит төрле оешмаларда эшлиләр, университетлар, тик фәнни институтлар гына түгел. Һәркемгә кирәк Scopus кирәк, Web of Science кирәк, WAC кирәк, менә мондый базаларга кергән статуслы журнал кирәк. Шуңа күрә без уйлаштык һәм чынлап та мондый фикер дөрес дип, һәм Тарих институтының фәнни ученый совет карар кабул итте, мондый журнал башлыйк. Һәм без 2013-нең менә язында бу турыда киңәшләшкәннән соң, 2нче ел яртысында инде 2 номерын чыгардык та. Бүгенге көндә менә 13нче елдан бирле ул журнал дәвам итә. Һәм бу еллар эчендә без керттек, ул журналны кертә алдык ВАКка. Бу Высшая аттестационная комиссия инде. Аннан соң керетә алдык Scopus'ка, Web of Science. Менә бүгенге көндә
бүтін реферативтегі базаларын әйтсек, олардың барысына да ол біздің журнал кірген. Һәм анда әйтергә кирәк, ул аның партнерлары бар, 6 төрле институтлар белән, Румыниядагы, Оксфордтагы, Казахстанда, менә алар безнең партнер. Зур редколлегия, анда бүтән дөнья күләм институт рецензирования бар, анда безнең иң зур галимнәр аны рецензировать итә мәкаләләрне. Һәм әйтергә кирәк, дөньяда кем алтын урда белән шөгыльләнә, һәркем я бездә басыла, я басылырга тели дип әйтә алабыз инде. Журнал бүгенге көндә үзен яхшы итеп аякка басты, яхшы итеп үзен хис итә дип уйлыйм мин. Чөнки аның портфеле гына да менә киләсе 2 ел номерны проблемасы чыгара алырлык портфель җыелган бүгенге көндә. Бу инде зур әйбер. Менә бер сорау. Сез кайчанда булса менә алтын урдага караш үзгәрер дип уйлыйсыз, үзгәрәме? Менә мин монда иге белән дә мин шуны әйтә алыр идем. Фәндәге кешеләр белән без бөтенебез бер телдә сөйләшәбез. Мәсәлән, шул ук рус галимнәре, Мәскәүнекеләр. Алар бөтенесе бу мәсьәләне сафсата булганлыгын, бу ярлыкларны аңлыйлар. Һәм дөресенчә фикер бирәләр, язалар, бу нәрсәне күрсәтәләр. Һәм алар да борчыла, ни өчен бу мәсьәлә булай һаман идеологиягә корылган. Әйтик, мәсәлән, Воронеждан килгән Селезнев без түгәрәк өстәл үткәргән. Ул тикшереп чыга, университетларда соңгы 30 елда китаплар, дәреслекләрдә ханлыклар, татар дәүләтләре турында, татарлар турында бер нәрсә үзгәрмәгән. 30 ел буе инде тарих фәне кайларга киткән, алга киткән, әйме? Ә менә халыкка җиткерү мин әйтү авыр, чөнки менә бер көнлек белән генә бу була торган әйбер түгел. Халыкның менә ул үз аңына кергән, менә бу ни өчен? Чөнки рус дәүләте дә дәүләт корылганда һәр вакыт дәүләт нәрсә ди? Читтә душман бар ди, әйме? Антагонизмга кора. Эштә дә бер душманлык татар кызганышка каршы менә назначаться итә дип әйтик инде. Билгеләнелә, һәм татарга каршылыкта менә бу урыс милли үзаңы утырган була. Дөресме ул, дөрес түгел, ул мәгънәдә барган, аны ширкәү дә кызганышка каршы алып барган, дәүләт тә алып барган. Менә бу татарлыкны, татарга антагонизм, дөрес дәүләтте татардан бәйсезлек алуга көрәшүне, менә бу мәсьәлә күчерелгән, һәм бүгенге көндә дә әйтәм бит, менә Шәштараштагы ул мәктәп елларында нәрсәдер ишетеп калганы белән, ул әйтә, менә 300 ел буе безне талаган дип, андый фикердә. Шуңа күрә белмим, авырдыр. Әмма икенче яктан мин шуны да әйтәсем килә, бүгенге көндә әгәр дә әз генә кызыксынып, мәсьәләләрне аңларга теләгән кеше булса, бераз вакытын бирсә, библиотекаларга, китапханәләргә дә йөрмичә, интернет белән генә утырса да, әйтик, безнең Золотоордынское обозрениены генә укыса да, бүтән номерлары бар. Әлбәттә, аларны укыр өчен ниндидер терминология, аны генә аңларга кирәк. Популяр эшләр бәлки әзрәктер. Әзрәк кенә аңласа, укыса, шынчыгында мәсьәләне аңлый ала. Тик менә бу дәреслекләр белән генә түгел. Иге буенча әйтергә кирәк. Ул икеле әйбер, менә игегә каршы без көрәштеләр диләр. Без игегә терминына каршы көрәштек. Аның эчендә булган аңлатмасына каршы. Ни өчен? Чөнки әгәр дә карасагыз, анда әйтелә инде теге экстремист бер система кебек ачыкланып күрсәтелә иде инде ул иге. Ул соңгы термин, соңыннан куелган. Әйме? Менә без аны бу булай булмаган, бу дәүләт булган, дәүләт алай гына яшәми. Буларны аңлатырга тырышканда бүгенге көндә чынлап та дәреслекләрдән иге сүз алынды. Һәм иге сүзе белән мин моны берничә мәртәбә әйткән дә бар, татар тарихы да алынды кызганычка каршы. Ни өчен? Чөнки татар тарихы әле әзме юкмы Бату яулары белән, Батый ханның яулары белән, һәм теге Куликова сугышы һәм стояние на реке Угрейм Иван III. Менә шу өч теманы гына алалар иде, шуның белән һәм аны әлбәттә иге белән бәйлиләр иде. Әлбәттә, яулап алу бар, әле дәүләт корылмаган, дәүләтнең җимерелү бар, уртадагы дәүләт юк. Ә менә игене алып ташлагач, булар да алып ташланылды. Һәм кызганычка каршы сәясәт һаман дәвам итә. Мәсәлән, әйтик, Россия фәннәр академиясендә тарих институты, Россия тарих институты бүгенге көндә күп томлы Россия тарихын яза. Һәм мин белгәнем кадәрле андагы эшләгән кешеләрдән татар тарихы анда менә 1,5 авторский лист кына дигәннәр иде. Бер 40-50 бит.
Сіз бүтін менә Россия тарихы, ватан тарихы да дип әйтәбез, отечественный история. Ул бит Мәскәү генә түгел, ул урыс тарихы гына да түгел. Ярар мин Владивостоклар өчен, башкалар өчен әйтмим инде. Татар мәсьәләсе бөтенләй аерым бер мәсьәлә. Бу дәүләтне корганда татар факторы һәм татар аны коручылар арасында һәм гаскәре белән, һәм эченә кергән элитасы белән, һәр нәрсә белән, һәм үзенең тәэсираты белән. Һәм син бу тарихтан бу өлешне алып ташлыйсың, әлбәттә ул тулы тарих булмыйча кызганычка каршы. Әмма бу сәясәт, бер яктан шунысы әзрәк, ул күп томлыкларны укымыйлар, ул фәндә тәэсираты ул хәтле юк инде 20 томның. Алтын Урда буенча, Аллага шөкер, бүгенге көндә яхшы академик хезмәтләр күп. Мин иң соңгы безнең, мәсәлән, 7 томлык татар тарихы безнең 3-4 томнары менә бу мәсьәлә буенча. Һәм соңына Оксфорд университеты белән безнең чыгарган Золотая Орда мировой истории дигән аның русча һәм инглизчә китаплар басылып чыкты. Менә аны укып чыкса инде бөтен нәрсә аңлашыла һәм ул соңгы дәрәҗәдә яхшы иң зур галимнәр, 40-тан артык галим анда катнашып язылган. Һәм ул интернетта да бар, инглизчәсе дә бар, русчасы да бар. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.